Хәерле көн. Без васыятьнамә киләсе буыннарга әйтер сүз бәйгесенә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең кунакларыбыз Рөстәм хәзрәт Хәйруллин, Гаилә мәчете имам-хатыйбы, конкурсның жюри рәисе, Шаһимәрдәнова Сиринә Исмәгыйль кызы, бәйгенең оештыру комитеты җитәкчесе, Шафиков Илдар Фәрит улы, Татарстан Республикасы Дәүләт архивы директоры һәм шулай ук безгә килгән кунагыбыз мин тәкъдим итәм. Фәйзуллина Фәния Илдус кызы, ЗАГС идарәсенең әйдәп баручы белгече, ул да безнең белән. Рөстәм хәзрәт, сүз сезгә. Бу бәйге хакында әйтеп китсәгез иде. Быел менә бу бәйге нинди максатлардан оештырыла, оештырылды һәм быел да шул ук максатларга сез тугры каласызмы? Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Иң беренчедән сезгә рәхмәтләрне әйтәсе килә иде, чөнки без муллалар нәрсә сөйләсәк тә, күпме матур итеп вәгазьләр, төрле конкурслар оештырсак та, сез булмасагыз, ул вәгазен дә, ул сорауга җавабын да, ул конкурсында да катнашучы булмас иде, чөнки бөтен савап, бөтен әҗерләр сезгә килә. Алла Тәгалә разый булсын, сезнең аркалы Миллионлаган кеше аны ишетә, күрә, катнаша, яза. Шуңа күрә иң беренчедән рәхмәт. Һәм елда, быел өченче тапкыр, әлбәттә, сез хәтерлисез, сезне белән бергә васыятьнамә дигәч, кешеләрнең йөрәкләре сикерә башлый бит. Аны язсаң үләсең бит. Теге зиратта урын алырга ярый микән, кәфенлек әзерләргә ярый микән? Нәкъ шул ук рәттән һәм максат, Алла бирсә, Елда менә иң беренче елны бер унбишләп кеше катнашкан булса, үткән ел илледән күбрәк, ул бит барыбер теге рус, русча әйтмешли, смелость кирәк аны язырга. Әмма кеше бит язгач үзе дә уйлый, ә мин нинди, мин нишлим, мин нәрсә әйтәм, мин менә балаларыма әйттемме, юкмы, алар аны үтиме, юкмы, үзем үтим микән? Шул нияттән телебез, милләтебез, менә икенче елга бит, Алла бирсә, безнең зур вакыйга, шушы динебезне кабул итә торган еллыклары. Менә шул нияттән халкыбыз кем ул онытмасын һәм киләчәк буыннар да кем ул онытмасын дип, шул нияттән, ә төп аны иң беренче безгә әйтүче дә, өйрәтүче дә Сирина абыстай, Аллаһ разый булсын. Чөнки ул итмәсә, ул вәгазьләмәсә, без бы не рискнули шундый нәрсә уздырырга. Ну, менә Аллаһ разый булсын, әҗерләрен бирсен. Рәхмәт, Сирина ханым, сезгә сүз. Быелгы бәйгенең нинди үзенчәлекләре бар? Бәйгедә кемнәр катнаша ала? Шул бәйгенең шартлары хакында әйтеп китсәгез иде. Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәерле көннәр барыгызга да. Васия, нәрсә соң ул васыять дигән сорау туа ул бөтен кеше алдында да. Менә хәзер инде һәрбер кешене, кешенең тормышында иң мөһим мәсьәлә булган шушы васыять турында э, сөйләшәбез бүген. Васыять ул менә сүзлектә гарәп татар сүзлеге бар, анда язылган менә тәүсиятун Әл-васиятун дигән, монда бу сүзләр киңәш дигән, әмер, боерык дигән. Моңа шуңа күрә дә без аны теге киләсе буыннарга әйтер сүз дип, шундый безнең конкурска, шундый бәйгегә шундый исеме белән язып куйдык. Бу шулай да, дөрес тә шулай. Менә Аллаһ Аллаһ Тәгалә безнең Коръәнебез бар. Шушы Коръәндә Бәкара сүрәсендә 180 нче Аятта язылган, әгәр дә кешенең ну, үлү вакыты якынлаша, якынлашса, кеше шуны аның турында белә калса, ул ике көндә йокларга тиеш түгел, үзенең васыятен язып калдырырга, үзенең туганнарына, үзенең якыннарына, гаиләсенә үзенең васыятен язып калдырырга тиеш дигән. Шушы ук Бакара сүрәсенең 181 нче шуның аятында тагын бер э, безгә бик кирәкле юллар язылып куелган. Әгәр дә шушы васыять э, кешегә васыять язып куйган шушы кеше васыятьне укып, әгәр дә шушы васыятькә э, дөрес түгел, дөрес итеп язмаган бу кеше миңа дип уйласа, бу аңа гөнаһ була, ул дөрес эшләми дип язылган. Шуңа күрә ике яктан да, васыятьне язган кеше дә, теге язылган кешенең дә ике яктан икесе дә очрашып, шушы язган васыятьне дөресләргә, төгәлләбрәк язарга тиеш, тиеш була дигән. Аннан соң без, әгәр дә уйлабрак карасак, кешенең бит тормышында бу. Байлык, матди байлык кына булмый. Ул ике төрле байлык була дип беләбез инде без. Матди байлык, аннан соң рухи байлык бар бит. Менә безнең пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәссәлам үләр алдыннан аның теге кешеләргә бүләсе маллары булмаган. Үзендә җиде динар булган, алында шундый акча йөртелә инде. Шушы җиде динарны ул үзенең ансарларына бүлеп биргән дә бик ничек күңеле булып бик нитеп калган инде. Эй, әйдә бүлде, әлдә бүлдем әле дип. Шуңа күрә ә ул аннан соң әйткән үзенең сүзендә инде әле үләр алдыннан әйткән, менә мин сезгә бик зур бүләк итеп Коръән китабын калдырам дигән. Менә бусы инде рухи байлык дип атала. Менә бүген сезнең кулларыгызга э, эләккән менә бу Исмаил хәзрәтнең васыяте. Менә мин менә бу минем әтием. Э, күбегез инде ишеткәнсездер, без элекке сөйләгәндә дә э, бу Башкортстанда яшәгән бабай мәрхүм инде 1975 елда вафат булган, үзенең үләр алдыннан шушы васыятен бу Рухи васыять, беләсезме, бу монда теге зур кешеләргә дә, кечеләргә дә, бөтенесенә дә шушындый бик матур киңәшләр генә, Коръән сүзләре белән, үзенең сүзләре белән шушындый матур рухи дип атайбыз инде менә шушындый васыять калдырган. Бу васыять Һәрбер кешегә дә исән чагында, үзенең гакылында, үзенең башы эшләгән чагында дип әйтик инде, шушы васыятьне язып калдырырга тиеш. Рөстәм хәзрәт әйткәндәй, әйтеп киткәндәй, бу кешегә шушы васыять турында сөйләсәк, аны шул теге мирас бүлү дип кенә карыйлар. Әлбәттә, васыятьтә мирас турында да, мирас турында да сүз булырга тиеш. Чөнки аның калган балалары, туганнары вафат булган кешенең теге матди, матди, материал байлыклары да булган булса, ул байлыкларын да кемгә булса да ул язып калдырырга тиеш. Шуңа күрә васыять бөтен мөселманнарга бик кирәкле фарыз бер эш дип карыйк. Бу, бу без инде менә Рөстәм хәзрәт әйтеп китте, без аны 18 елда үткәрдек, 19 елда, 20 елда үткәрә алмадык. Быел Аллаһ бирсә, менә без э, нисен бирдек инде. Газетада да язылып чыкты. Анда кемнең нияте бар, кем катнашасы килә, бөтен кеше дә анда катнаша ала. Рәхмәт, әле безнең сорауларыбыз булыр. Илдар Фаритович, э, без э, васыятьнамәләрнең тарихына күз салсак, нинди э, кызыклы васыятьнамәләр булган, шулар хакында сөйләп китсәгез иде. Гафу итегез. Хәерле көн. Хәзер презентацияне карап үтәрбез без сезнең белән һәм әз генә шуның турында хакында сөйләшербез. Э, бүген инде без туплап китердек бер ничә васыятьнамә. Аларның инде күбесе татарча, бер икесе русча тагын бар. Һәм инде гомумән, гомумән ул йола, традиция буенча бер ике сүз әйтеп китәбез. Мәсәлән, э, менә бу бездә саклана торган васыятьнамәләрнең иң борынгыларының берсе. Һәм инде сез менә монда күрәсез, монда йомышлы татарның Рәхмәтулла Рахманкулов дигән кешенең вазыятьнамәсе. Ул чыгышы белән булган үзе Казаннан һәм Иске Бистәдә яшәүче кеше булган инде. Һәм монда нәрсә дип әйтергә кирәк? Бу васыятьнамә турында әйткәндә, бу бик төгәл, дотошный, җитди, шундый җентекле, мелочный ни дип әйтергә кирәк. Ну, теге в позитивном смысле инде мелочный. Димәк инде шушы васыятьнамәдә бу кеше бөтен калган мөлкәтен, әйме, э, хәтта инде коймалар анда искә алына, коймалардан соң э, баз өсләре, мәсәлән, баз өсте коралтасы дип язган ул, мәсәлән. Шушы да искә алынып, барысы да гына теге э, ни тасвирлап дигәндәй, барысын да өлеш чыгарган дигәндәй. Ну, ул монда дөресен әйткәндә инде күбрәк улына кала инде. Менә икенчесе, монсы аңа караганда кызыграк. Монсы инде 1893 елга карый һәм инде менә монда инде теге мал бүлүдән башка монда шул рухи васыятьнамә дә бар инде. Һәр кеше бу дөньяда инде вакытлыча гына һәм инде безнең бабаларыбыз, әрвахларыбыз дип әйтергә кирәк, үзенең байлыгыннан карап, хәленнән карап инде шушы киләчәк дөньяны да күреп торганнар һәм инде киләчәк дөньяда аларга әҗер-савапны нәрсә бирер дип уйлап торганнар. Һәм инде без монда күрсәк, шушы менә Җиһанша Усмановның 1893 елда каралган, язылган васыятьнамәсе. Монда инде русча язылган. язылган, барыгыз да күрәсез, әйме, менә беренче пункт белән бара. Димәк инде, җирләүгә калдырыла 1000 сум акча. Аннан соң үзе калдырган намазларны укыр өчен тагын 1000 сум калдырган. Өченче пунктка карасак, ансы Мәккәгә хаҗ кылырга бер кеше җибәрергә бәделлеккә 1000 акча тагын калдыра. Һәм инде башкасы ул мәчет-мәдрәсә төзүгә тагын 3000 акча калдыра икән. Менә мондыйлар да бар. Инде монда әйтергә кирәк инде. Никадәр кешенең байлыгы дигәндәй, малы күбрәк була инде, шушы өлеше ул гадәтчә күбрәк була инде. Инде бишенче пунктларга күчсәк, анда инде менә туган-тумача башлана, монда мөлкәт бүлү башлана. Монда инде дәвамы хәзер менә күрәсез, монда инде киттеләр хәр туган-тумачасы менә алтынчы, әй, бишенче, менә алтынчы пунктта имамнар һәм җиденче пунктта мәзиннәр искә алына. Күрсәгез, әйме, һәр, һәрберсенә дәген берәр лавка калдыра ул, һәм инде шушы мөлкәттән бу руханилар куллана алганнар. Үзләренең тормыш вакытында, һәм инде алар вафат булганнан соң, бу мөлкәт күчкән аларның дәвамчылары. Димәк, инде монысы вакф. Монысы вакф. Менә монысы Сәйфулла Утягановның васыятьнамәсе. Монысы инде теге монда бер әйбер әйтеп китәсе килә инде. Гадәтчә васыятьнамәләр Россия империясендә алар суд аша раслана торган булганнар. Димәк, инде бу ниндидер теге хат рәвешендәме дип әйтик инде, ягъни ниндидер язма буларак кына калмаган варисларның кулында инде. Ә теге рәсми рәвештә рәсмиләштергән суд аша узган мәхкәмә аша узган, ул ягъни светский суд аша Казанда уза торган булган, ягъни мәхкәмәи шәргыя Оренбургия, димәк, духовное управление мөселман аша уза торган васыятьнамәләр булган. Монда инде безнең күрсәтелгән шушы безнең суд аша узган васыятьнамәләр. Менә монысы Утяганов Сиразетдин Сайфуллин, моның ни кызыгы бар? Иң беренче очракта, бу да бик дини кеше буларак, үзенең күмер алдыннан дип әйтик инде, бөтен үзеннән калган әҗәтләрен бирергә куша. Һәм инде шуларына өстәп, әгәр дә акча җитмәсә, ди, бөтен вексельләр буенча, вексельләр булманса, шәригатькә туры килгән әҗәтләре менә барысын да бирегез. Аннан өстән 100 сум акча калдырган ул. Һәм инде теге, ничек дип әйтим инде, канәгать булмаган кредиторларына аларга өстәп бирергә куша. Алар канәгать булсын һәм инде ул теге дөньяга азат рәвештә чыгып китсен өчен дип. Һәм инде шуннан соң бүлеп чыгара үзенең әйберләреннән, кемгә теге якыннарына нинди истәлек калырга тиеш. Менә астарак карасагыз, алар анда менә номерлап бара, 5 кеше алар анда. Менә Мулла Шакир дип күренә, менә һәм башкалар инде. Алга киттек. Ә, монда инде хәзер менә э, рус кешеләренә күчәбез. Ә, духовное завещание инде менә васыятьнамә ул э, безгә генә хас түгел инде, э, безнең кардәшләребезгә дә хас. Һәм инде монда нәрсә күрсәтәсем килә, шушы менә Алафузов, әйме барыбыз да беләбез инде Алафузовлар нәселен. Үзе үлгәннән соң Ул 200 мең акча калдырган һәм инде шушы исәптән 50 кешелек чернорабочийларга больниц һәм хастаханә һәм чиркәү төзергә кушкан. Шуның 60 меңен тотарга кушкан аның төзүгә, ә 40 меңен инде карауга шушы. Менә икенче бик кызык васыятьнамә, монысы инде архиепископ Никанор. Үз вакыты өчен бу атаклы кеше булган инде. Һәм аның васыятьнамәсендә бер кызык бер саф бар инде. Ул үзеннән калган капиталларны банкка салган булган һәм шуннан процентны бирергә кушкан башка милләт кешеләренә, семинариядә укучыларга. Димәк, инде ул шул теге чит яклардан килгән күбрәк инде ул булган. Удмурт, мари халык вәкилләре, чуаш халык вәкилләре дип әйтергә кирәк. Һәм инде шулар каравына, шуларның укуына үзенең мөлкәтеннән шул бер процент чыгарган булган. Менә шуның белән сүзем тәмам, рәхмәт. Рәхмәт. Э, сезнең сорауларыгызга күчик, журналистларның сораулары бармы? Әйе. Хәерле көн, Татар-информ Гадел Әхмәтҗанов. Э, инде Россия кануннары буенча гражданлык кодексында, э, русча әйтмешли, завещание, татарча васыятьнамәне э, калдыруның үз тәртибе бар. Менә бездә ислам кануннары буенча шундый тәртипләр бармы? Бу беренче сорау. Һәм икенче сорау, шул ук ислам кануннары буенча. Үз балаң һәм уллыкка яисә кызлыкка алган балаларга васыять ничегрәк бүленә, тигезме, тигез түгелме? Рәхмәт. Алла Тәгалә разый булсын. Бик яхшы сорау, чөнки без аңлыйбыз, без Рәсәй дәүләтендә торабыз, әлбәттә, бездә Коръән китабыбыз бар, әлбәттә, бездә Расулыбызның сүзләребез бар, ләкин Рәсәйнең кануны да бар. Һәм шунда менә шушы конкурста да нотариальный палатада катнашсын дип без елда аларны катнаштырабыз. Нәрсәдән? Чөнки менә сез әйтмешли, васыятьнамә хәзерге вакытта бит элек ул менә народный судта расланган булса, хәзерге вакытта ул шушы нотариаль контора аша үтә. Һәм менә нотариаль конторага безнең милләт кешеләре килгәндә, безнең нотариуслар дин тәртибен белсен иде. Чөнки дин тәртибе ул гомумән Рәсәй тәртибен бозмый, бозмый. Һәм шушы дин тәртибе ул бит мулла да аны әйтми, ул төгәл итеп Коръәндә Аллаһ Тәгалә үзе әйткән, кемгә менә ул, әгәр дә без теге все-таки мал-мөлкәткә күчсәк, кемгә күпме тиешле дип. Ләкин без анда ниндидер яңалык кертә алмыйбыз, чөнки Аллаһ Тәгалә бәйнә, бәйнә, күпме улга, күпме кызга, ничә улы булса, ничек нәрсә бүленә, мәсәлән, шул ук елда сез сорауны бирәсез бит, нишләп динебездә кызга икеләтә әзрәк мал бирелә, җегеткә икеләтә күбрәк бирелә. Гаделсезлек? Ә динебез гадел дине. Ни, ни, ни сәбәптән шундый гаделсезлек чыга? Чөнки җегет үскәч, ул үзенә э, килен алыр, үзенә хатын алыр һәм шушы хатынны карарга, ашатырга, киендерергә тиеш булыр. Ә кыз кияүгә чыккач, кызның акчасы анын акчасы дип санала. Ә кияүнең акчасы гаилә акчасы. Ягъни э, шул нияттән кызга икеләтә әзрәк бирелсә дә, ләкин ул аныкы. Теләсә, әлбәттә, ул гаиләгә тота, теләмәсә, үзенә генә тотар. Э, үги балалар турында э, төгәл, э, әгәр дә карасак, аларга бирелми, ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бер юл калдырган, кая менә дөньяда төрле хәлләр була. Төрле хәлләр була һәм өчтән бер өлешен кеше үз ихтияры белән кемгә тели, анарга калдыра ала. Ягъни варисләргә үги бала кермәсә дә, ул анарга үз ихтияры белән өлешләрен калдыра ала. Бу васыятьнамә турында. Ләкин без бу дөньяда торабыз һәм күрәбез, кайчан менә анда бит хәтта теге заборларын да язган булсалар да, забор турында ишетмәдем, ләкин теге бу минем картина, бу минем картина, бу мин әнигә бүләк иттем, Юк, мин бүләк иттем дип, әле әнисен җирләмәдек, кызлар бүлә башлый, без аны күрдек инде, Алла сакласын. Кайчан шушы авыл өе өчен э, бер гаиләдә бер туганнар аралашмый, сөйләшми, шуңа күрә менә ул олыларга, әлбәттә, хәзер менә чир сәбәпле, Алла сакласын, төрле хәлләр булырга мөмкин, яшьләр дә китә, олылар да китә. Менә һәрберебез исән чагында үз балаларыбызны, менә ничек Сирен абыстай әйткән иде, аның тәртибе син яздың, Утырттың һәм исән чагында укып чык. Теге яшереп, да, его где-то завещаниесе каядыр ята дип ятмасын ул. Ул, ул бит синең балаларың. Син бу дөньядан киткәч, бу балалар шушы мал-мөлкәт аркасында талашмасын дип без нәсихәт форматында менә ничек Исмаил хәзрәт язган иде, шулай ук язабыз. Ләкин ул балалар Мөлкәт аркасында талашмас өчен без аны исән чагында бөтенесен хәл итеп бетерсәк, хәерле булыр иде. Хәерле булыр иде. Чөнки ул мисаллар туганнар арасында, якыннар арасында, дуслар арасында да булырга мөмкин. Алла сакласын. Сорауларны дөрес аңладыммы? Рәхмәт. Әйе, тагын. Тагын бер сорау, менә шушы, мәсәлән, Алла сакласын, кеше үлеп китте ди, аның балалары ул язып калдырган васыятьнамәне үтәмәсә яисә башка төрле үтәсә, гөнаһысы буламы һәм нинди? Васыятьләр төрле була. Әгәр дә васыять дингә туры килә икән, ул вакытта ул аны үтәргә тиеш. Әгәр дә дингә туры килми, мәсәлән, менә кешене җирләгәндә малае килә дә, хәзрәт ди, әтием костюмнан җирләргә кушкан. Ә менә бер әби намазлы, хаҗия, ну менә үзе генә калырга курка, гел аны белән балалар, балалардан берсе куна һәм үлү алдыннан гомерендә берничә тапкыр мин үлгәч мине яндырыгыз ди. Васият бит, тел белән әйткән булса да васият. Яндыру гөнаһ. Костюмнан җирләү ярамый. Нишләргә? Һәм шунда менә балалар үзләре дә аңлый бит, бу дөрес түгел. Ә әниләре менә сәбәп үзе кунарга, теге үзе калырга, хәтта шушы ләхеттә үзем генә ничек калыйм микән дип, менә ул куркудан әйткән иде. Әлбәттә, ул анда үзе генә булмас, анда фәрештәләр булыр, Алла бирсә. Безнең догаларыбыз анда керә бит, хәтта формалашкан рәвештә керә бит. Ул ул максаттан менә әгәр дә дингә туры килә, үтәмәү гөнаһ, дингә туры килмәсә, дингә туры китереп эшләү хәерле. Рәхмәт. Илдар Фәритович, бу сорауны, менә беренче сорауны сезгә, сезнең дә җавапны ишетәсе килгән иде. Менә сез күрсәткән вакытта, элеккеге вакытларда бу э, васыятьнамәләр Россия, шул вакыттагы Россия законнарына менә туры килмәү, килү бу очраклары кабул ителгәнме һәм Россия законнары дини шушындый васыятьнамәне э, үзенә нигез итеп алганмы? Дөресен генә әйткәндә, инде бу бик кызык сорау. Һәм инде берничә диссертация якланган инде, димәк, инде шәригатьнең Россия империясе кануннар кысасында ничек эшләве дип әйтергә кирәк. Һәм инде бу мәсьәлә дә, мәсәлән, менә шәригать китабын ачсаң, әмма анда бер раздел бар, фараиз дип атала. Димәк, инде фараиз бу шушы, ничек дип әйтим инде, васыятьнамәне дип әйтергә кирәк, чынга ашыру. Һәм, мәсәлән, ул шактый була торган әйбер була. Мәсәлән, Россия империясе кануннары буенча, мин хәзер ялгышмасам, ялгышырга да мөмкин инде, күптән ителмәгән, яңалтырылмаган мәгълүмат, кызларга атасының мөлкәтеннән бердән уникесе генә чыгара торган булган. Менә мин хәзер хәтеремдә дөрес калса инде. Ә шәригать кануннары буенча, мәсәлән, өч малай булып, бер кыз булып йортта, яртысы шул кызга кала. Һәм мәсәлән, әгәр дә теге официальный ни буенча, теге официальный түгел инде, светский суд буенча бу мөлкәт, мәсәлән, бүленсә Россия империя кануннары буенча, Ул кызларның, мәсәлән, ягъни теге үзен канәгать тапмаган кешеләрнең инде шәригать канунына, мәхкәмәи шәргыягә мөрәҗәгать иткәннәре дә, ансы да билгеле. Димәк инде, шушы теге светский законга, законга түгел инде, судның, мәхкәмәнең решениесенә каршы чыгып, аны раслатканнары бар. Чөнки мөселман халыклары өчен шәригать кануннары шушы, мәсәлән, гаилә әйберләре дип әйтик инде, гаилә мөнәсәбәтләре һәм васыятьтә аларның шәригать кануннары алар бигрәк булган. Андый очраклар булган. Рәхмәт. Әйе. Менә мин э, пресс-релизга күз салдым, монда язылган э, яңа номинация кертелде дигән быел, ул видео васыятьнамә һәм язылган кеше шушы видеоны яздырып җибәрә яисә үз социаль челтәрендә урнаштыра ала. Кайда җибәрә ала һәм ул социаль челтәрләргә аны урнаштыра, кем аның социаль челтәрләрен күзәтеп бара, ул хэштеглармы, ул э, гаилә мәчетен анда билгеләп куярга кирәкме, шуны аңлатып китсәгезче. Рәхмәт, Аллаһ Тәгалә разый булсын. Әлбәттә, хәзер бөтенесе онлайнга күчә бит, Аллаһның рәхмәте белән менә шуңа күрә тәкъдим булган иде, хәзрәт шулай итик дип. Без хупладык, хупладык. Һәм гомумән сездә пресс-релиз гына, әгәр дә сез гаилә нокта ру сайтына керсәгез, анда тулаем положениесе бар. Һәм анда төгәл нинди хэштег, кая җибәрергә, нинди почта, бөтенесе язылган. Гаилә нокта ру. Гаилә нокта ру. Хэштегны әйтә алмыйсызмы, бәлки әйтерсез? Карыйк, мулла бит бөтенесен белсә. Шундый сорау булгач. Васиятнамә, хэштег васиятнамә. Әйе, әйе. Соравым Сирина апага булсын әле. Сирина апа, исәннәрмесез? Ә менә бүгенге замандашларыбыз яза торган васыятьнамәләр арасында бармы кызыклы васыятьләр? Бүген нәрсә васыять итеп калдыралар икән кешеләр балаларына? Бер васыятьнең бер-ике шигырь белән язган нисен генә укып күрсәтим әле мин сезгә. Габдулхак хәзрәт Саматовның менә нәрсәләр язалар икән дип. Менә бу бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә бу балаларына язып калдырган. Алтын сарай мирас итә алмыйм. Кичерерсең инде, эй улым. Юк, кызганмас идем синнән аны, улым. Син бит минем уң кулым. Тагын алтын сарайларны үзең төзе. Минем мирас бәһа биргесез. Йөз аклыгын байрак итәр җирле, Татарстан дигән илле, мөселман дигән исемле сез. Менә ничек итеп язып калдырган. Менә тагын бер нисен генә укыйм әле бу. Мин калдырам сезгә рух ныклыгы. Моңнар ташып торган динемне, телемне. Шушыларны кабул итсәң генә тыныч калшылармын үлемне, ди. Менә ничек язган. Һәм сезгә Менә шушындый ниләр язып калдырулар, язып калдырган ниләр бик күп. Васыятьләр. Гәҗитнең унбишенче битендә менә бу яшьләрдән язылган васыятьнамә образецы, менә үткән ел катнашкан Гөлүсә Мифтахова язды, Алла Тәгалә разый булсын. Һәм быел, иншалла, ниятебез бар, менә Сирена апа да хупласа, шушы җыелган васыятьнамәләрне бер китапчык шикелле, теге иң яхшыларын менә халкыбызга игълан итәр өчен аны, әлбәттә, чыгарсак бик уңай булыр иде, иншалла, өметебез бар. Сирин апа, менә бу васыятьнамәне сез укыдыгыз, рух байлыгы, ә бу очракта кешенең милке кемгә калган? Ул турыда сүз бармы? Юк, беләсезме, бу бит теге мин бер нисен генә алам инде, бер часте дип кенә әйтик инде. Шушы рухи ягын гына. Аның ул мирасын да бүлүен ул анда калдырган инде, әлбәттә. Әлбәттә, үзе исән чакта. Мин инде менә Исмәгыйль бабайның нисен мин сиңа әйтеп күрсәттем сезгә. Исмәгыйль бабайның безнең әтинең бик милке дә булмаган ул заманда. Аның бүләр әйберсе бик булмаган. Ну, бүлгәндер инде ансын да, аның турында ул монда язмаган. Ә менә тагын сораулар була шундый теге рус телендә язарга ярыймы дигән сораулар бик була. Менә безнең нигә бик матур бер Шушындый васыять килгән иде, это ваша мама мамуля дип, Алсу Шакири. Заветы мамы детям. Бик матур итеп, ул дингә бик соңрак кергән. Шуңа күрә ул аның, ул татар телен дә бик әйбәт белми, татарча яза да белми. Но шушы безнең шушы васыятьләрне тыңлап гаилә мәчетендә Үзенә язарга бер теләк, бер теләк тапкан инде, бер ниятләгән, шушыны язып балаларына менә әйтеп, шушы нидә катнашты. Ул әле нигә дә бүләккә дә лаек булды. Бу менә шушындый нидә барды, булды бездә. Әй, әй. Хәзрәт сезгә иде соравым. Менә без мирасны э, малайларга һәм кызларга бүлүнең тәртибе бар бит, әйме? Э, Ничек әйттегез әле сез, малайларга күбрәк, кызларга. Ә менә бүгенге көндә күбрәк кеше кредит ала бит инде, әйме? Әгәр дә үлеп китсә, кредит әҗәтен бүлгәндә дә шушы бүленеш сакланамы? Кечкенә генә өлеше кызга әҗәтнең, күбрәк өлеше малайга, диеп. Или аны кыз түлиме? Ул бик бик авыр сорау, нәрсәдән, чөнки дин тәртипләре буенча төгәл анарга төшсәк, әлбәттә, ул бер берничә гөнаһлар бар. Менә хәтта җиназа мәсьәләсендә, кайчан туганнарыбызга, якыннарыбызга җиназа укыганда, хәзрәт сорый бит, аның шушы әҗәтләре бармы дип. Чөнки, гомумән, катгый сүз бар Расулебезнең, булса, хәтта җеназа да кабул булмаска мөмкин, ди. Кеше җәннәткә керә алмыйча калырга мөмкин, ди. Менә шунда да, менә Аллаһ Тәгалә разый булсын, безнең архив вәкилләребез күрсәттеләр бит, элек иң беренче ул теге биреп бетерергез дип әйтә иде. Хәтта риза булмасалар, өстәп бирегез, ди, әмма шул кредиторга кем менә Акчасыз кеше ул авыр мәсьәлә, монда әлбәттә балалар инде хәлгә карап аны хәл итсәләр күпкә хәерлерәк булыр, чөнки төгәл форматы кемгә күбрәк э, ул гомумән әгәр дә анын менә әҗәте һәм башка мөлкәт юк икән, ул бүленми, анын варислары юк дигән сүз. Юк дигән сүз. Ну, менә, ну, без, безнең әтиебез бит. Без телибез ул җәннәткә керсен дип, әлбәттә, менә шунда бер вакил чыгып, малаемы, улымы, җеназа вакытында да мин үз өстемә алам, миңа килегез, мин тапшырам дигән э, мәгънәдә э, чыга. Теге төгәл монда формула юк, кем күпме бирергә тиеш. Кем күпме бирергә тиеш, юк. Әйе. Менә мин сезнең инде сез әйткәч, мәчет сайтына кереп карадым, анда язылган бәйгедә журналистлар, язучылар, анда Шагыйрьләр катнаша алмый дигән, бу инде махсус эшләнелдеме, тигезлек булсын өчен һәм бу аларның хокукларын дини яктан да, кануннар ягы буенча да кысу, кысрыклау түгелме? Мәсәлән, минем бик катнашасым килә ди, мин журналист. Кая сез укыдыгыз аны, карагыз әле. Гаилә нокта ру сайтында. Әйе, әйе, менә нинди бу? Бу бәйгедә катнашу шартлары 5 тә 2 тамгасы белән. Бәлки без аны әзрәк нич күз алдыбызда нәрсәне тоткан идек? Элек теге журналистлар, мәсәлән, менә безнең казыебыз Габдулхак хәзрәт язган һәм кемдер аны китереп, менә мин дә катнашыйм дип, шундый форматта булмасын өчен, ягъни үзегез язсагыз, катнаша аласыз. Ә менә элек язган журналистмы, шагыйрьме, кемдер, анын исеменнән килеп катнашу, ягъни үзе автор катнашса, әлбәттә, була, но Габдулхак хәзрәт хәзер безнең арада юк, ул катнаша алмый. Менә үзебез, мәсәлән, минем сүзем булсын ул, мин язган әйбер булсын дип, шул нияттән, бәлки без монда әзрәк дөрес сүзләрне тапмадыктыр, вәләкин ниятебез шундый иде. Рәхмәт. Кеше үзенең сүзләре белән, үзенең менә башына килгән, үзенең ниятенә килгән сүзләре белән язсын дигән. Мәсәлән, сез язсагыз, без аны кабул итәбез. Ләкин менә берегез Абдулхак хәзрәттән әнә шигырен абыстай укыды бит, аны китерсәгез, без аны кабул. Мин мисал өчен инде менә шундый ниләр дә языла дип. Язылырга була дип. Инде васыять булса, э, бөтен үлгән кешенең, вафат булган кешенең милке кемгә каласы билгеле, ул инде язып калдырган була, укыган була, сез әйткәнчә. Әгәр дә ул аны язырга, укырга җитешмәсә, менә э, юридик кануннар буенча э, наследование по, по закону дигән шундый төшенчә бар. Ислам динендә шундый бер бармы? Әйе, Аллаһ Тәгалә аны катгый рәвештә Коръәндә әйтте. Мәсәлән, шул ук менә үткән елда бит безгә мисал китергәннәр иде, безнең бөек хәзрәтебез Мәрҗани хәзрәте васыятьнамәне калдырмаган. Әмма бөек хәзрәтебез васыятьнамәсе юк. Һәм диндә ул төгәл формула буенча бара, кемгә күпме балаларына, оныкларына, хатынына күпме-күпме нәрсәләр бирелә, ул Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Хәтта язылмаган булса да, мәсәлән, менә үзем язмадым, Алла сакласын, бу дөньядан киттек, ул менә шушы ничек Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, шул формула буенча тарала. Ә кыска әйтеп булмыймы кыскача гына аның кагыйдәләрен? Була, ну ул авыр, авыр нәрсәдән, чөнки Аллага шөкер, хәзер бит IT заманасы, аны һәм бик күп программалар ясадылар. Мисал китерәм, әлбәттә. Бик күп программалар ясадылар. Кая без, мәсәлән, әти вафат, малае, кызы, оныгы, менә туганнарны куеп чыгабыз да, ул пропорция буенча чыгара. Мәсәлән, берсен анда өчтән бер өлешеме, Өчтән ике өлешеме, җидедән бер өлешеме, ул чыгарып бирә пропорцияләрне, күпме кемгә бирелгән. Ләкин ул ничек исән чагында, мәсәлән, менә бөтен бездә бит гореф-гадәтебез, төп өйдә, мәсәлән, төпчек кала. Әмма бу бер мисал. Шушы төпчек бит әниләрен, әтиләрен карый, нишли һәм исән чагында бөтенесе сөйләшеп, Әйе, әти, әни, бездә бер сүзебез юк, ул сезне карый, ул сезне нишләтә, без шәһәрдә яшибез, бөтен менә өй, төп нигезебез анарга калсын дип. Анарга калсын дип әйтелә. Бу исән чагында бөтенесе риза булып хәл ителгән. Әгәр дә ул юк, минем малны дин буенча бүлегез дип, исән чагында сөйләшү булмаган, теге документны переоформлять итү турында сүз бармый, ә менә гомумән конкрет сөйләшү. Һәм бөтен балалар риза. Бөтен балалар риза. Мәсәлән, менә мисал монда булган иде, аның турында сөйләгән идек. Мәсәлән, әти-әниләре вафат. Кала, менә иң җиңел. Кара, кала бер малай, кара, кала бер кыз. Әти-әниләре вафат. Шунда менә шушы гаделсезлек дип беренче караганда бөтен мөлкәт өч өлешкә бүленә. Өчтән ике малайга бирелә, өчтән берсе кызга бирелә. Ягъни кыз икеләтә әзрәк алган булып чыга. Ну, менә безнең вакытта без бөтенебез кешеләр, спорлашу, мин күбрәк, мин атна саен кайттым, син айга бер кайттың, обойны да мин ябыштырдым, бәрәңге дә мин казыдым, бөтенесен мин эшләдем, ә син төпчек, ул шайтан бар, шайтан вагазли, нишләтә, шуңа күрә зур нәсихәт, әти-әниләренә исән чагында. Аны бөтенесен хәл итеп бетерсеннәр. Күзләренә кайдыр язып, мендәр астына тыгып түгел, ә менә күзләренә карап, аерым микән, аннары бергә җыелышып, сөйләшеп, шушы гаиләләр төгәл булсын. Без бит гаилә мәчете һәм ниятебез шул, гаиләләр татулыкта, дуслыкта булсын иде. Рәхмәт, әйе. Сораулар күп инде, гафу. Менә шулай ук э, юридик кануннар буенча васыятьне э, язганда ике кеше булырга тиеш янда, моны соңыннан дәлилли ала торган. Шулай ук нотариус әлеге э, васыятьне ачканда дибез инде, әлеге кешеләр булырга тиеш. Дини кануннар буенча шулаймы? Һәм икенче сорау, менә Закон буенча васыятьне алганда, сез әйткәнчә бит инде хатын-кызга әзрәк өлеш кала. Ул килешмичә, туктале, без бит э, дини дәүләттә түгел, бездә ниндидер теократик дәүләт түгел, без светское государствода, Россиядә яшибез дип, э, мәхкәмәгә, судка мөрәҗәгать итеп, э, әлеге вәзгыятьне, әлеге ситуацияне чишә аламы? Һәм менә дөрес буламы бу гомумән, дини яктан караганда? Шәһидләр мәсьәләсендә, әйе, шәһид динебездә, хәтта менә миңа әҗәткә 100 сумны бир әле дип, теге 100 сумны чыгарып бирәбез бит. Хәтта меңләгән акча түгел, ул вакытта да Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аны язып, шәһидләр алдында куллар куйдырып хәл итегез ди Аллаһ Тәгалә Коръән китабында ачыктан әйтә. Шуңа күрә васияттә дә нәкъ шул ук әйбер. Монда, әлбәттә, менә ул бар канун, Аллаһ Тәгалә әйткән, ул гаделле канун, теге төгәл карасак, шунда менә аны бит башында да әйткән идек, өчтән бер өлеш үз ихтиярында, күршегә калдырама. Мәсәлән, улым, әйе, Аллаһ Тәгалә шулай кушкан, шулай бүлергәдер, мин үлгәч шулай бүлерсездер, ләкин менә өчтән бер өлешеңне дә апаңа бир, Нишләп? Менә бер әти дә, бер әни дә теләми бит, ул киткәч, э, балалары талашсын дип. Менә исән чагында шушы әниләр, әтиләр, әби, бабайлар ничек булса да менә төгәл итсеннәр. Бу бит ничек менә хәтта язылмаган, хәтта нишләтелгән, ул вакытта гына Коръән буенча бүленә. Исән чагында, мәсәлән, кызым, синең квартираң бар, мәсәлән, өч кызы. Кызым, синеке дә бар. Ә, сиңа да менә ипотекага без булыштык, ярдәм иттек. Менә әле бит төпчек укый, аныкы юк. Әйдә, без нигезне, мәсәлән, анарга оформить итсәк, син ризамы? Ризамы сез? Әйе, риза. Исән чагында хәл итеп бетергән икән, оформлять иткән икән, үлгәч ул бүленми, ул бу кызның мөлкәте дип санала. Бер әни шулай килгән иде. Әйтәм, ә нишләп менә исән чагында аны хәл итеп бетермисез? Нишләп менә хәзер ул улыгызга оформлять итмисез дип сорауны бирәм. Әни, әби инде карт. Нәрсә ди, хәзрәт, мин куркам, мине куарлар ди. Менә ул әйбер дә бар. Дөнья, субханалла. Бик теге, бик, бик куркыныч, Алла сакласын. Илдар Фәрдиевич, менә сезгә сорыйсы килгән иде, архивта менә монда бит рухи байлыклар турында сүз булды. Рухи байлыкларга кагылышлы очрамадымы менә васыятьнамәләр? Авторлык хокукларына бәйледер бәлки? Кызыклы очраклар булмадымы бу? Мондый очракларда гадәтчә инде алар андый теге ничек дип әйтим, рухи васыятьнамәләр теге шул язма рәвешендә берәр җирдә басылып чыгалар алар инде. Гомумән, күбесе инде алар мәгълүм дип әйтергә кирәк. Ул инде, мәсәлән, теге ничек дип әйтим, язучыларда гадәтчә ул ниндидер әсәр, теге лебединый песня дип әйтәләр бит инде, әйеме? Һәм инде күп кенә шундый васыятьнамәгә керә торган фикерләр, Шул рухи байлык ул шунда кереп килә. Мәсәлән, Гаяз Гыйләҗевнең аның күп кенә әсәрләрендә шушы менә ниндидер теге послание рәвешендә именно андый әйберләр языла. Дингә ничек карарга кирәк, ата-анаңа ничек карарга кирәк, туган як ул нәрсә, туган тел ул нәрсә. Һәм инде гадәтчә инде шушындый ниндидер аерым текстка, аерым документка ул формалашмый. Нинди, мәсәлән, шул ук Шәхесләребез сериясе бар бит инде. Анда күп кенә очракта ниндидер шәхси хатлар басыла. Шәхси хатларда шушы уй-фикер ул еш кына очрый торган әйбер. Чөнки менә шул ук язучылар, әдипләребезнең дип әйтик инде, мәшһүр адәмләребезнең күңелләрендә булган фикерләр, алар гадәтчә урынны шушы хатларда табалар. Һәм инде алар копияләр белән торалар. Алар бит киң мәгълүм. Ә инде безнең, дип әйтик инде, фондларда, архивта саклана шул дәүләт тарафыннан официаль рәвештә расланган документлар. Менә аның хикмәте нәрсәдә. Ә инде менә бу теге, ничек дип әйтим, рухи васыятьнамә дип әйтик, әйме, ул күбрәк инде шушы хатның ни. Монда әйтәсе килә инде менә тагын өстәп әз генә. Быел без дә әз генә катнашабыз оештыруда конкурсның инде. Һәм инде үзебезнең бер бәләкәй генә номинация булачак. Без монда беренче очракта инде шушы тарихи нечкәлекләрне карарбыз инде. Димәк инде, никадәр шушы васыятьнамәләр шушы традициягә туры килә. Менә инде бүләкләре дә аерым булыр. Ансын аерым игълан итербез. Рәхмәт. Аллаһ разый булсын, чөнки бөтен менә кемнәр безне белән безне белән бергә катнаша, ул һәрберсенә рәхмәт, шул ук Милли шура булсын, ул Диния нәзарәтебез булсын, ул ЗАГС, архив, менә Аллаһ Тәгалә разый булсын, һәрберсенә әҗерләрен бирсен, чөнки төгәл ниятебез халык аны яза башласын, халык анардан куркмасын, һәм ул кирәкле әйбер. Бу васыятьнамәләр архивта кайдадыр сакланачакмы? Менә бәйгедә катнашкан кешеләр. Тапшырсагыз, без кызыгып алабыз инде андый әйберләр. Бу бит инде истәлек. Бер чор, бер эпоха. Һәм теге рухи васыятьнамәләргә килгәндә, 200 елдан соң инкыйразны васыятьнамә дип әйтеп буламы соң рухи? Микрофонга. Тәүбәне дә шулай иттереп әйтеп була. Аны бит инде кайсы нине карама, теге фундаментальный, ничек дип әйтим инде, шул вакытта язылган. Ул бит инде гадәтчә шундый фикерләр чагыла анда, теләсәң дә, теләмәсәң дә. Яхшы. Сорауларыгыз бармы? Шәһри Казан, Йолдыз Шәрәпова. Ә, бу идеяга ничек килдегез менә васыятьнамә конкурсларын үткәрү идеясына? Идеяга ничек килдек дип, менә шушы мин әтиемнең васыятьнамасын нигезендә башладым инде. Шушы васыятьнаманы без теге җыелгачтын укыйбыз. Башта менә бу безнең Альмира апаны беләсездер инде күбегез. Альмира апа үзенең теге абыстайлар җыеннарында җыелышып ниткәндә, бу әле 14-нче, 13-нче елларда, шушы елларда шушыны укыганда, Кара әле, бу васыятьнамәне нигә бик саклап кына тотасыз? Моны тагын укырга кирәк. Бу Альмира апа моны безнең Мөслимә газетасында бастырып чыкты, чыгарды. Шуннан соң инде безнең эш әзрәк китте дигән сыман инде. Без инде, мин гаилә мәчетендә Рөстәм хәзрәт әйтәм, мондый васыять булгач, әйдәгез, моның нигезендә без конкурс та үткәрик. Тагын кешеләрне кызыктырыйк, аларны да әзрәк бу эшкә өндик дип, менә шулай итеп башланган эш инде. Ә менә узган елгы конкурсларда ниндирәк даирә катнашты? Кемнәр күбрәк? Күбрәк, беләсезме, менә теге урта, урта яшьләрдәге дип әйтик инде. Бик теге зур яшьләрдәге түгел, ә безнең бу конкурсларда Ниләрдә мәктәп укучылары да катнашты. Алар да булды. Алар нәрсәләрен бар исә. Беләсезме, ну алар инде әти-әниләренең сүзләреннән теге әти-әниләре аларны кызыктырып, э, алар да шулай итеп язып килүче булды укучылар. Билгеләрен Алар беләсезме, ул ничәнче? Ул теге беренче, икенче класс ниләре түгел инде, алар инде зуррак классларда Бер 8, 9, уннарда укыган балалар. Бер, берничә бала, берничә бала булды, мин хәзер инде исен әйтә алмыйм. Менә бу 20 елның менә бу э, чирләре бөтен баштагы бөтен миләрне алып китте. Бөтен нәрсә дә истә юк. Менә ну 54 кеше, менә 19 елны 54 кеше шушы васыятьне Китереп, барсы да сөйләп, без, безнең биш абыстай анда бөтенесе менә бу бәя бирүчеләр иде. Шунаның һәрбер васыятьне без тикшереп, бәяләр биреп, һәрберсе аннан соң үзләре килеп сөйләп шуларны, менә шушындый конкурсны үткәрдек. Әйе. Аллага шөкер. Бер мөһим соравым калган икән. Ә васыятьне ничә яшендә язарга кирәк соң аны? Менә 40 яшь әле иртәрәк кебек, әле минем алда бит әле туплыйсы мирасым бар, аласы Лилия, китапларым. Лилия балакаем, аның турында бер җирдә дә аның нисе язылмаган. Син ун, менә шуңа әйтәм бит, әйтеп куйдым, менә укучылар да язган дип. Аны шуңа әйткәннәр, теге гакылың, үзеңнең зиһенең, гакылың башында чакта бөтен нәрсәне уйлап, дөрес итеп, гаделлек белән менә шуңа язарга кирәк дигән. Аның 40 яшьтәме, 39-дамы? Ансы юк. Ул үзгәрә дә бит. Үзгәрә. Әйе, ул үзгәреп тә тора бит аннан соң. Менә хәзер язар идек, маскаларны онытма, маскаларны киеп йөр дип. Менә үзгәрә. Безнең әти 82-дә вафат булды. 75-тә яшендә менә шушы васыятьне язып, ул бөтенебезне дә чакырып, үзе безне янына утыртып, шушыны укып күрсәтте ул. Аңа 75 яшь иде. Менә ничек. Безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Рәхмәт барыгызга да. Барыгызга да зур рәхмәт. Рәхмәт.